Исәмісіз эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Фәнис Камал. Чыгарылышны гадәттәгечә тәэсирнең 100 еллык вакыйгаларын искә төшерүдән башлыйбыз. 1954 елның 17 июлендә яңа уку елыннан малайларга һәм кызларга мәктәпләрдә бергә белем бирү турында карар кабул ителгән. Аңа кадәр кызлар һәм малайларның бер сыйныфта булуы, бергә укуы тәрбия эшләрендә кыенлыклар тудыра дигән карашта булган. 2002 елның бу көнендә Максим Горький исемендәге Яшел Үзән суднолар төзү заводы Каспий флотилиясын яңадан җиһазлауга заказ алган. Бу Россия хәрби диңгез флоты куәтен арттыруда җитди адым була. Завод үзе Идел елгасында урнашкан, шуңа да монда төзелгән кораблар Балтик, Каспий, Ак һәм Кара диңгезгә чыга. 2013 елның 17 июлендә Казан аренада бөтен дөнья җәйге универсиаданы ябу тантанасы булды. Бу вакыйганы стадионда 45 меңгә якын тамашачы карый. Бөтен дөнья студентлар уеннарында Россия командасы 292 медаль яулап, рәсми булмаган команда зачетында рекорд куйган иде. Хәзер бүген булачак темалар турында. Чираттагы фаҗига. Сил средства бар, шуны бүтәнсен җибәрдек. Буа районында 2 яшүсмерне эзләү ничек тәмамланды? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Кыргый җәнлекләрне күрәсен икән, читләтеп үт. Мин вообще бакадан да бөтен нәрсән куркам. Кытыру шире белән Татарстанда ничек көрәшәләр? Алия Хайретдинова репортажында. Су һәм яр буйлары чиста, пөхтә булырга тиеш. Су төбен чистартабыз. Су яннарын инде волонтерлар белән. Экологлар оештырган акциядә Илдар Сафирында булып кайтты. Коронавирус һәм пневмония белән авырганнан соң тернәкләнү зарур. Улучшают функцию легких, кровоснабжение улучшается, питание улучшается, трофик улучшается. Татарстанда мондый бүлекләр кайда урнашкан һәм дәвалану курслары нидән гыйбарәт? Тулырак Шубан Касымова. Буа районында кичә югалган 2 яшүсмернең дә гәүдәләрен бүген Әхмәт авылы янындагы күлдә таптылар. Исегезгә төшерәбез, фаҗига кичә килеп чыга. Су кыйнырга чыгып киткән 2 малайның киемнәрен берсенең әнисе табып ала. Шунда ук коткаручыларга хәбәр итәләр. Тулырак Рания Абдрахманова. Яр буенда дистәләгән кеше, барысының да күзләре суда. Әхмәт авылыннан булган 17 һәм 15 яшьлек 2 егет мотоциклга утырып, кичә көндез су кыйнырга чыгып китә. Кире әйләнеп кайтмаган малайларны берсенең әнисе эзләргә чыга. Авыл янәшәсендәге күл буенда мотоцикл һәм егетләрнең киемнәрен таба. Шунда ук коткаручыларга хәбәр итәләр. Әнисе чыгып киткән эзләргә. Күлгә кисә бу мотоциклга киемнәре яр кырыенда торалар. Шуңар шул вакытта звонить итте безгә. 112 буенча сообщение килде. Без бүтән нинди сил средства бар, шуны бүтәнсен җибәрдек. Спасательная работа ярсатан килеп җиттек. Егетләрне кичә көндез һәм төне буе эзләгәннәр. Авыл халкы да ярдәмгә килә. Тик сулыкның төбенә төшә алмаганнар. Авыл халкы сүзләренә караганда, күлнең тирәнлеге 6 метрдан артык һәм коткаручыларга эзләү процессын җиңеләйтү өчен аның суын бераз агызырга да туры килгәненә басманың терәвеннән күренгәнчә каядыр 1 метрлап суны агызганнар. Бүген бу вакыт коткаручыларына Казаннан кайтарылган водолазлар кушылды. 1 сәгать дигәндә бер егетнең үле гәүдәсен таптылар да. Ул 5 метр тирәнлектә, яр буеннан 16 метр ераклыкта яткан. Пока Следственный комитет килгәнчә опознание булмады. Следственный комитет килгәч, безнең опознание булды. Авылдашлары сүзенә караганда, егетләр 2 туган, аерылмас дуслар да булганнар. Җәен күрше авылда эшләп йөргәннәр. Очень опасно плавать, конечно, не рекомендуется в таких местах. Россиянең Татарстан буенча тикшерү комитеты әлеге хәл буенча җинаять эше ачкан. Возбуждено уголовное дело по статье убийства 2 или более лиц. Җинаять эше 2 һәм аннан да күбрәк кешеләрне үтерү маддәсе буенча ачылды. Баты бүлегә күрсәткән билгеләр булса да, тикшерү комитеты төрле версияларны карый. Шуңа эш әлеге маддә буенча тикшерелә. Хәзерге вакытта булган хәлнең барлык нечкәлекләре ачыклана. Кичке 5 тулырга 20 минутта коткаручылар 2нче малайның да гәүдәсе табылганны хәбәр итте. Ул яр буеннан 25 метр ераклыкта, 2 метр ярым тирәнлектә яткан. Татарстан прокуратурасы да әлеге хәл буенча тикшерү оештыра. Күлдә су кыйнырга ярамаганны исәпкә алып, җирле үзидарә органнары эшчәнлегенә бәя бирәчәкләр. Бүген табылган малайларны санап, республикада инде 43 кеше батып үлде. Шуларның 6-сы балалар иде. Буа районыннан Рания Абдрахманова, Александр Вольнов, Яңа гасыр каналы.
Казанның Совет районы суды карары белән Татарстанның элеккеге экология министры Әгләм Садретдинов 29 июльгә кадәр сак астына алынды. Бу хакта судның матбугат хезмәте хәбәр итә. Исегезгә төшерәбез, Садретдинов үтерү оештыруда шикләнелә. Тикшерүчеләр фикеренчә, бу җинаятьне ул үтерелүченең актив гражданлык позициясе өчен оештырган. Бу хәл 2003 елда була. Садретдинов ул чакта Буа районы башлыгы иде. Үтерелгән ир-ат даими рәвештә төрле инстанцияләргә җитәкче өстеннән шикаятьләр язган. Эш материаллары буенча шикләнелүче квартала җинаятьчел төркеменә мөрәҗәгать итә, алар 180 мең сумга ир-атны үз йорты ишек алдында атып үтергән. Җинаятьне башкаручы һәм арадачы хөкем ителгән инде. Әгләм Садретдиновның җинаяткә катнашы турында күптән түгел генә билгеле булды. Селфи ясыйм дип котыру ширин йоттыру була икән, ветеринарлар шаяртмый, бу чыннан да шулай. Төлке я берәр кимерүчене тотып телефонга төшерү нияте шулай аяныч тәмамланырга мөмкин. Татарстанда әлегә котыру ширин контрольдә тоталалар. Мәсәлән, быел яз урманнарда авыл тирәләренә миллионга якын махсус вакцина таратыла. Ветеринарлар йорт хайваннарына да аны бушлай кадый. Әмма алдан күргән чаралар Күлсәйет бакчачысын саклап калмаган. Тулырак Валия Хайретдинова. Хозяйка этого дома взяла руки крота и укусила ее. Кыяшлы бакчачылык ширкәтендә сукыр тышканны очратмаган күрмәгәннәр юк. Бу юлы кимерүче бер хатын кызга ташлана һәм тешләп тала. Шуннан соң бистәне 2 айга карантинга яптылар. Тинкәгә тиделәр инде. Бөтен урожайны ашап бетерәләр. Безгә нәрсә кала, шуны безгә ансын калганы безгә. Мин бер яклан тотам, ике як кинчакка киттем, помидорым селкенә. Мин френесәсем бу. Иптәшмә кычкырам. Тут инде, тутмыйды, мин чүттем яна. И тегеннән сәнәк белән алдыктан и электе. Менә ул үткен тышлы сукыр тышкан, аны электрәләр. Җәнлек икенче көнне үк үлә, тикшерүләр анда котыру шире барлыгын раслаган. Шулай итеп, сукыр тышкан Күлсәйеттә күп санлы мәшәкатьләр китереп чыгара. Зыян күрүче бакчачыга уколлар билгеләгәннәр, ә ветеринарлар бакча җирләрен эшкәртергә керешә. Тенденция пошла то, что делать селфи с дикими животными. Кыргый хайваннар белән селфи ясарга ярашты халык. Тик мин киресенчә алардан сакланырга, урап узарга киңәш итәр идем. Бу сәламәтлеген кайгыртучылар өчен беренче кагыйдә булырга тиеш. Үзләренең бакчаларында җирле халык күсе тышканнарны гына түгел, якын тирәдәге урманнарда төлкеләрне дә очрата. Алар кешеләр янына якын килү сәбәпле сәламәтлекләре турында да уйланырга кирәк. Нәкъ менә шул кимерүчеләрне ашап, төлкеләр котыру ширен йоктыра да инде. Котырган төлкеләргә каршы чараларны Татарстанда соңгы 5 елда көчәйтәләр. Вируслы ширне йоктыручылар арада күп була. 2015 елның гыйнварында гына 36 очрак теркиләр. Быел ел башыннан 19 гына. Котыру шире белән көрәшнең иң нәтиҗәле ысулы тәмле дару дип белгечләр. Эшендә вакцина, тышында ит булган шакмакларны җәнлекләр дә ярата. Таратылган вакцинаның 80%-ын ашап бетерәләр. Нәтиҗәсе шуңа күренә. Күлсәйеттә карантинның сентябрь башында бетерелүен көтәләр. Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Яр буйларыннан алып, суның төбенә кадәр игътибар үзәгендә бу юлы үзенчәлекле табигаты белән дан тоткан рус, алман, Швейцариясын чистарттылар. Экология илкүләм проекты кысаларында ел башыннан республикада шундый 200-гә якын рейд уздырганнар инде. Коры җирдә һәм суда узган бүгенге чарада Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Казансу елгасының бу урынында суның тирәнлеге 5 метр, водолаз санаулы секундлар эчендә су төбенә төшеп җитә. Шунда ук сыйфатын ачыклау өчен су алып елганың төбен тикшерә. Бу Казанның йөзек кашы рус, алман, Швейцариясе. Яр буенда агачлык, тыныч ял итү өчен гаҗәеп урын. Тик кадерен генә белеп бетермиләр. Бүген без рус география җәмгыяте белән су төбен чистартабыз. Су яннарын инде волонтерлар белән шүпшәр җыябыз һәм анализлар оештырабыз. Коронавирус куркынычы кимгән саен без бу акцияларны ешрак оештырачакбыз. Татарстанның экология министрлыгы оештырган бу акция даими рәвештә үткәрелә. Инде ел башыннан бирле 200-гә якын шундый акция үткәргәннәр. Бер үк вакытта суны тикшер һәм аның астында чистарталар. Шул вакытта яр буйларында күзәтеп, даими рәвештә чистартып торалар. Кыскасы безнең экология һәм тирә-юнь һәрвакыт игътибар үзәгендә булырга тиеш дип белгечләр. Су төбе үзе бер серле дөнья ди дайверлар. Анда ниләр генә очрамый икән. Какие-то деньги потерянные. Югалган акчалар, күзлек, пластик шешәләр бар, хәтта катамаран табылганы булды. Төрле металл эшләмәләрне әйтеп торасы да юк.
Шөпшар суда гына түгел, яр буенда да күп. Бүген монда иртәдән волонтерлар эшли. Төшке ашка кадәр берничә капчык тутырып өлгерделәр. Мусор находится в каких-то... Көнкүреш калдыкларын үзләре белән алып китмиләр. Кайберләре хәтта яшереп тә куя. Аларда күрәсең ниндидер җаваплылык хисе бар әле. Җыелган шөпшарны махсус бункерларга тутыралар. Аларны бүген алып та китергә тиешләр. Этләр һәм башка төрле җәнлекләр аларны таратмасын өчен инде капчыкларга салып без бу шөпләрне алып китәбез станциягә, инде аларны анда эшкәртеп, бүлгәләп, переработкага дип эшкәртүгә җибәрәчәкләр инде. Татарстанда оештырылган әлеге чара экология ил күләм проект кысаларында уза. Гадәттә аны апрельдән октябрь аена кадәр үткәрәләр. Тиздән Державинда, Миша, Берсут елгаларының Мамадыш районындагы сулыкларында да шундый өмәләр узарга тиеш. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Коронавирус диагнозы қойылған Қозанда яшәүче 59 яшьлек ир-ат вафат ясалма сулыш алдырту җайланмасына тоташтыруда ярдәм итми, авыруда ике яклы пневмония да була. Шулай итеп, Татарстанда ковидның корбаннар саны 27-гә җитте. Пандемия башыннан республикада диагнозы 5157 кешегә қойылған. Узган тәүлектә генә дә ковид тагын 31 кешедә ачыкланды. 6-сын хастаханәгә затканнар, калганнары өйдә. Йоктыручыларның күбесе Казанда яши, Ярчаллыда һәм Лениногорскида 3 очрак, Балтач һәм Яшелүзәндә 2-шәр, экранда күрсәтелгән калган районнарда берәр очрак теркәлгән. Бу көнгә 4000-нан артык кеше инде савыккан, ә соңгы тәүлектә 38-е. Кафе рестораннарны ачарга рөхсәт булгач, туклану урыннары сәүдә үзәкләрендә дә эшли башлады. Бу хакта бүген Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсе җитәкчесе урынбасары хәбәр итте. Искәртеп узабыз, Любовь Авдонина сәүдә үзәкләре ачылган очракта андагы кафе, кинотеатр һәм балалар мәйданчыклары ябык булырга тиеш дип әйткән иде. Хәзер ул чикләүләр юк. Мәгълүмат конференциясендә билгеле булганча, Татарстан стратегик инициативалар агентлыгының смарт эволюция конкурсында җиңде. Анда табибларны авырулар янына китерү, азык-төлек һәм даруларны бюро проекта тәкъдим ителгән иде. В тот момент, когда было значительно увеличено количество вызовов на дому, табибны өйгә чакыру очраклары яшайгач, ашыгыч ярдәм машиналары җитми башлады. Табибларны такси йөртә башлагач, эш җайланды. Әлеге проект ярдәмендә мәсьәлә хәл ителде. Шуңа Татарстан бу номинациядә җиңү яулады да инде. Пневмония һәм коронавирус белән каты авырганнан соң хәлләнеп аякка басу өчен тернәкләндерү курсларын узу яхшы. Мондый бүлекләр хәзер Казанның 21-нче шәһәр сырхауханәсендә һәм сугыш ветераннары госпиталендә, Ярчаллыда 7-нче шәһәр сырхауханәсендә ачылды. Алар көндезге стационар рәвешендә эшли. Тернәкләндерү курсы авырудан соң тулы канлы тормышка кайту өчен кирәк. Моның өчен терапевтка мөрәҗәгать итәргә, тернәкләндерү бүлегенә юллама алырга һәм анализлар тапшыру шарт. Ярчаллыда ачылган шундый бүлекнең эшен Чулпан Касыймова күреп кайтты. Галина Ванюшина ике яклы пневмония белән озак азаплана. 3 атна хастаханәдә ятып чыга, 1 ай өйдә дәвалана. Хәзер аңа тернәкләндерү курсларына йөргә тәкъдим иткәннәр. Я пришла сюда. Мине озак вакытлы авырудан соң тернәкләнү үтәргә берничә көн элек чакырдылар. Көндезге бүлектә дәваланам. Сулыш алу органнарыма гимнастика кирәк. 7-нче сырхауханәдә коронавирус яктырган һәм пневмония белән авырган кешеләргә ярдәм күптән түгел генә күрсәтелә башлады. Айрыша зур игътибар ул яшьтәгеләргә. Чөнки алар өчен тулы канлы тормышка кайту авыррак диләр биредә. Монда килүчеләрнең температураларын үлчәп, айрым ишектән кертәләр. Әлегә бу сырхауханәгә беркетелгән 45 кешене генә кабул итәләр. Врач разрабатывает для каждого пациента. Табиблар пациентларның яшен, сулыш органнарының зарарлану дәрәҗәсен исәпкә алып, алар өчен махсус күнегүләр сайлый. Пневмониядән каламында башка хроник авыруларга да игътибар итәләр. Пациентлар өчен физиотерапия уздырыла, ягъни электр һәм магнит белән дәвалау. Каты авырудан соң җиңел сулап куяр өчен көненә 5 минутта җитә ди белгечләр. Магнитные волны. Әлеге курслар үпкәнең эшен яхшырта, шулай ук кан йөреше организмны кислород белән тәэмин итү яхшыра, бу кешегә тулысынча савыгу мөмкинлеге бирә. Физик күнегүләрнең дә файдасы бар. Сулыш алу юлларына 30 минутлык гимнастика ясарга мәҗбүри. Медицина белгечләре дәваланучыларга киңәшләр белән бергә өй ише дә биреп җибәрә. До реабилитации. Монда килгәнче тын алу юллары авыртып, сулыш алу авыр иде. Әлеге күнегүләрдән соң алга китеш бар. Хәзер мин аны үзем дә сизәм. Моннан тыш дәваланучылар бассейнга да йөри. Медиклар әйтүенчә, судагы дәресләр буыннарны да иммунитетны да ныгыта. Тернәкләндерүнең гомуми курсы 10 көн тәшкил итә. Чаллы телевидениесе белән берлектә Чулпан Касыймова, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда су койынырга рөхсәт ителгән бердән-бер комлык бар икән. Бу турыда Роспотребнадзор хәбәр итә. Тулырак реальное время интернет басмасыннан укый аласыз. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз алдагы минутларда. Бер көн булырмы, бер атнамы. Мы понимаем, что к сентябрю месяцу мы никуда не уйдем ни от перчаток, ни от масок. Сентябрьдә узачак сайлауларның үзенчәлекләре турында Гөлназ Сайфетдинова.
Татарстан мәктәпләренә югары тизлекле интернет килеп җитте. Яңа оборудование куясы булгач инде без куандык. Укытучылар инде аның файдасын сизгәнме? Җавапларны Яшел Үзән районында Руслан Хусудин эзләде. Фәрит Мөхәммәтшин эшке туризмга ярдәм чараларын федераль дәрәҗәдә беркетергә тәкъдим итте. Ул бу хакта федераль җыен каршындагы закон чыгаручылар советы президиумы утырышында белдерә. Ул видеоконференция режимында узды. Татарстан дәүләт советы рәисе әйткәнчә, узган ел республикада туристлык тармагыннан 8 миллиард сумлык керем алалар. Аның 6-сы федераль, 2-се төбәк бюджетын тулыландыра. Фәрит Мөхәммәтшин керемнәрнең бер өлешен район бюджетларында да калдырырга тәкъдим итте. Коллега сказал, сельский туризм внутри самой республики, спортивный туризм внутри самой республики становится привлекательным. Мы бы хотели, чтобы это нашло отражение в федеральном законе. Мы получили бы какую-то там, может быть, поддержку и правовую, возможно, и экономическую. Татарстан үзәк сайлау комиссиясе сентябрьдә узачак сайлауларны берничә көндә уздыру яклы. Бу хакта бүген Андрей Кондратьев матбугат конференциясендә белдерде. Мәгълүм булганча, сайлау көне сентябрьнең 2-нче якшәмбесенә 13-нә билгеләнде. Бу көнне президентны, муниципаль депутатларны сайлыйбыз. Шулай ук Дәүләт Думасы һәм Дәүләт Советына өстәмә сайлаулар да узачак. Республика өчен төп сәяси вакыйга ничә көнгә сузылырга мөмкин? Нинди саклык чаралары күреләчәк? Тулырак Гөлназ Сайфетдинова. 3 миллионга якын сайлаучы 2810 участок һәм 65 территориаль сайлау комиссиясе. 13 сентябрьдә республика халкы өчен бердәм тавыш бирү көне. Дөрес аның узганындагы кебек берничә көнгә сузылу ихтималы да бар. Хәзер бу хакта экспертлар фикер алыша. Татарстан үзәк сайлау комиссиясе дә сайлауны берничә көндә үткәрү фикерен хуплый. Республика халкының югары активлыгын исәпкә алганда, шунсыз катлаулы һәм сәламәтлек өчен куркыныч булачак ди Андрей Кондратьев. Конституциягә төзәтмәләр буенча тавыш бирү 7 көн барган иде. Сентябрьдә ничек булыр, федераль дәрәҗәдә хәл ителәчәк. Других вариантов нет. Менә бу саклык чаралары һәм тавыш бирүне берничә көнгә сузу сәяси чынбарлыкка әйләнде. Әмма бер атна сайлау системасы өчен бик авыр, 2-3 көн шул саннар турында сүз барырга тиеш. Башка саклык чараларына килгәндә алар калачак, бәлки бер тапкыр кулланыла торган каләмнәрдән баш тартырлар. Түгел, сентябрь башында билгеле була. Шунсы мәгълүм, татарстанлылар бу юлда мобиль сайлаучы алымыннан файдалана ала. Моның өчен МФЦ территориаль участок сайлау комиссиясе яки дәүләт хезмәтләре порталаша мөрәҗәгать итәсе һәм үзеңә уңайлы урында тавыш бирәсең. Әмма бу президент сайлауга гына кагыла. На выборах муниципальных органов власти Муниципаль хакимият органнарын сайлауда бу механизм эшләмәячәк, закон буенча каралмаган. Әйтик, әгәр Казанда яшисез, монда теркелгәнсез икән, сайлау көнендә буада буласыз. Сез анда президентны сайлый аласыз, бу муниципаль депутатлары өчен тавыш бирә алмыйсыз. Бу бер көнгә берничә сайлау кампаниясе туры килүнең үзенчәлеге. Татарстан президентын сайлаудан тыш 13 сентябрьдә муниципаль депутатлар өчен тавыш бирәбез. Шулай ук Дәүләт Думасы һәм Дәүләт Советына өстәмә сайлаулар узачак. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Дәүләт торак фонды беренчел кертем күләмен 2 тапкырга киметте. Социаль ипотекага фатир алучылар өчен ул 10-5%-ка кала. Президент Рөстәм Миңнеханов торак фондының бу тәкъдимен хуплый. Әлеге чара пандемия вакытында халыкка булышлык йөзеннән кертелә. Мындай ташлама күптән түгел чиратка басып әле тиешле сумманы җыя алмаганнар өчен торак шартларын тизрәк яхшырту мөмкинлеге бирәчәк. Әйтик, Казанда 60 квадрат метрлы 2 бүлмәле фатир алу өчен беренчел кертем күләме 127 мең сум. Түбән ставка 1 сентябрьгә кадәр гамәлдә булачак. Тоткарлыклар булмаячак, 20 августка кадәр республиканың барлык дәүләт мәктәпләре югары тизлекле интернетка тоташачак. Бу 1000 белем учагы дигән сүз. Элемтә министрлыгы белдергәнчә, мондый алдынгы технологияләр башка төбәкләрдә әлегә бөтенләй юк. Пандемия чорында әлегә мөмкинлекләр эшне җиңеләйтәчәк кенә, чөнки яңа куелы ничек узачагы һаман билгеле түгел. Руслан Хusnudinov дәвам итә. Установили оптический кросс, цифровой коммутатор, источник бесперебойного питания. Теперь в школе можно пользоваться высокоскоростным интернетом. Элек мәктәпләрдә интернетның тизлеге секундына нибары 5-10 мегабит кына булса, хәзер ул 10 тапкырга тизрәк. Моңа кадәр сайтлар авырлык белән ачылса, хәзер хәтта видео файлларында тоткарлыксыз карап була. Дәресләр алып барганда, менә сез инде күргәнсездер, безнең классларда интерактив такталар бар барыгызның да. Biz аңа бик шатбыз. Һәм дәресләр алып барганда, элегрәк инде тукталып каладыр, уңайсызлыклар килеп чыгадыр, балалар белән көтергә туры киләдер. Менә инде без инде хәзер шатланабыз. Андый нәрсәләр булмас дип инде. Без бит инде март айыннан бирле дистант укуда булу сәбәпле, балалар белән читтән торып кына укыдык. Шуңа күрә интернетның көчле булуы безгә ул бик кирәк, без бик куандык.
Бишне авыл мәктәбендә 55 укучы белем ала. Укучылар бик актив, төрле конкурсларда катнашалар. Чит төбәкләрдән дә әлеге мәктәпкә кунаклар бик еш килә. Шуңа да югары тизлектәге интернет бик кирәк иде диләр. Ниһаять хыяллары чынга аша. Бу Татарстанның Мәгариф министрлыгы һәм Таттелеком оешмасы белән берлектә башлап җибәрелгән иң зур проектларның берсе. Республиканың иң ерак районнарына да интернет шелтәре сузылачак. Беренче чиратта мөгаллим белән укучы арасында дистанцион элемтәне оештыру өчен. По решению президента Республики Татарстан, Татарстан президенты карары буенча бу елның 20 августына кадәр 1045 мәктәп өстәмә рәвештә оптик элемтә каналлары аша интернетка тоташтырылачак. Бу Татарстан мәктәпләренең 100% югары тизлекле интернет белән тәэмин ителә дигән сүз. Соңгы берничә айда дәресләрнең дистанцион рәвештә булуын искә алсак, интернетка ихтыяҗ бермә-бер арткан иде. Татарстаннан кала мондый заманча технологиялар хәзер бер генә төбәктә дә юк диләр. Безусловно, это такая большая, огромная работа, которую мы сейчас проводим. Хәзер бу эш министрлыкларда да дәвам итәчәк. Рөстәм Миннеханов чит илләрдән үрнәк алырга чакыра. Я бы сейчас сделал рейтинг каждого министерства, ведомства в части цифровизации в сравнении с другими регионами. Но мы должны брать отметку лучших. Если мы лучшие где-то случайно по стране, тогда надо смотреть лучших в мире. Татарстан президенты билгеләп үткәнчә, моның өчен төгәл эш планын төзү кирәк. Әгәр дә мәктәпләрдә әлеге эш 100%-ка һәм вакытында башкарылса, бу куелган максатларга ирешүдә зур адым булыр иде. Яшелүзән районыннан Руслан Хусындинов, Ринат Сафин, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Пандемия сәбәпле ярчалуда мәктәп кирәк-яраклары һәм костюм күлмәкләргә ихтыяҗ кимегән бителек ата-аналар яз башыннан ук хәстәрен күргәннәрдә эшмәкәрләр. Дистанцион уку сузылырга мөмкинлеген исәпкә алып, алдан сатып алырга ашыкмыйлармы, сәүдә үзәкләре ябык булуы сәбәплеме? Бу хәлдән зыян күрүчеләрне Чулпан Касыймова тыңлап кайтты. Башка елларда мәктәп өчен костюм күлмәк тектерергә апрельдә үк киләләр иде. Июль уртасы җитте, теләүчеләр юк. Мөрәҗәгатьләр 2 тапкырга кимеде дип зарланалар ательеда. Эшмәкәрләр аптырашта. Ата-аналар алда нәрсә көтәчәген төгәл белми, шуңа ашыкмый дип та уйлап куялар. По цифрам могу сказать так, что Гадәттә мәктәптә беренче сыйныфлар 3-4 була. Хәзер аларның берсе генә мөрәҗәгать итә булып чыга. Элек мәктәп формасы тектерү өчен апрель-май айларында ук заказ бирәләр иде. Июнь айы букчалар сатып алучылар өчен дә кайнар ай булган. Хәзер сәүдә үзәкләре ябык булгач, эшмәкәрләр товарны социаль шелтәләрдә сатырга тырыша. Коронавирус сәбәпле кертелгән чикләүләр шактый зыян китерде ди сатучылар. В июле обычно к нам приходили... Элек безгә гаиләләр белән киләләр иде, көнгә 20-шәр букча сата идек. Хәзер көнгә берәү сатыла, кайбер көн ансы да юк. Эшмәкәрләр август аена өметләнәләр, киштәләрен мәктәп кирәк-яраклары белән тутырганнар инде. Шалы телевидениесе белән берлектә Чулпан Касыймова, Яңа Гасыр каналы. 12 000 чакрым юл һәм 300 метрлы Георгий тасмасы бүген Казанда яшь армиячеләр уртак җиңүдән уртак тынычлыкка дип исемләнгән автойөрышне каршылады. Җиңү байрагын кунаклар Владивостоктан Мәскәүгә таба юл тота. 1953 елга газ машинасы Россия буенча сәяхәткә чыдымы һәм автойөрыш нинди максат белән оештырылган. Җиңү паркыннан Илгиз Шакуров материалы. Гаять зур һәм бик тә кадерле. Бөек җиңүнең символлары бүген Казанда. 200 квадрат метрлы җиңү байрагы һәм 300 метр озынлыктагы Георгий тасмасы. Башкалага аларны уртак җиңүдән уртак тынычлыкка автойөрышендә катнашучылар алып килде. В первую очередь, это сохранение исторической памяти. Беренче чиратта безнең максат тарихи хәтерне саклау. Онытырга хакыбыз юк. Бөек Ватан сугышы иле безнең һәр гаиләсенә калган бит. Без үткән чакрымнардан кайчандыр сугыш геройлары да узган. Барлыгы 12 000 чакрым Владивостоктан Мәскәүгә баралар. 6 катнашучы сәфәргә сугыш башланган көнне 22 июньдә кузгалган. Зур шәһәрләрдә махсус тукталалар. Автопробегны Казанның иң истәлекле урыннарының берсе җиңү паркында каршы алдылар. Биредә барысы да ул шаулы елларны хәтерләтә. Мәсәлән, бу машиналар җиңүгә үз өлешен керткән инде. Хәзер алар сугышның кайта авазы кебек. Автойөрыштә 2 машина. Юлда халык игътибарын 1953 елгы газ җәлеп итә диләр. Кызыгып бәясендә сорыйлар икән. Бу машина сугышта һәлак булган 27 миллион корбан күк кыйммәт дип җавап кайтаралар автойөрыштә катнашучылар. Җиңү байрагы һәм Георгий тасмасын да нәкъ менә шушы хәрби автомобильгә төяп йөртәләр. Казанда автойөрышны шәһәр халкы, хәрбиләр һәм яшь армиячеләр каршы алды. Это мы уже не первый год это мероприятие. Мондый автомаршларны каршы алу тәҗрибәбез бар, әмма сизгәнсездер, бүген халык яшь армиячеләр дә аз. Бу пандемия белән бәйле. Безнең движение ул булайгына түгел, ул
исторический память һәм аны онытырга ярамый. Автойөрештә катнашучылар Мәскәүгә Бөек Ватан сугышы тәмамланган көнне 3 сентябрьдә барып җитәргә ниятли. Анда алар дөнья җәмәгатьчелегенә уртак җиңүдән уртак тынычлыкка шигары белән резолюция тәкъдим итмәкчеләр. Түгәрәк өстәлдә 7 союздаш ил катнашачак. Илгиз Шәкүров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Мында аюлар гына түгел, өз һәм аяк киемнәре көнкүреш кирәк яраклары. Гран-пластинка маркалар Казанның социаль көнкүреш музеенда 80нче ел Олимпиадасына багышланган күргәзмә ачылды. 40 ел элек булган вакыйга экспонатларын 10 ел дәвамында җыялар. Казанда гына түгел, Мәскәү, Санкт-Петербургтан барлыгы 1000-нән артык әйбер туплана. Иң үзенчәлекләреннән Олимпиада стилендәге тәрәз пәрдәләре, уеннарда катнашучыларның киемнәре, Мәскәү 80 сүзләре язылган ковер һәм урын җир әйберләре җыелмасы. Совет спорты гәҗитен Дәүләт Думасы депутаты, Россиянең атказанган спорт мастеры Ирекзин Нуров бүләк итә. Дәүләт Думасы депутаты Марат Бариевтан билет. Марат Мансурович, посмотрите, цена 18 рублей, но скидка 70%, да? Официально тут все со штампом. И что интересно, 1 августа наверняка финальный матч, да? Республика тормышы 40 фотода Казанның Горький паркында ТАССРның 100 һәм Татар информ мәгълүмат агентлыгының 30 еллыгына багышланган күргәзмә ачылды. Сүрәтләрдә ниндидер зур сәяси вакыйгалар түгел, халыкның көндәлек тормышы. Авторлары профессиональ фотографлар Рөстәм Мөхәммәтҗанов һәм Рамил Гали. Монда Питрәч районының бер авылында әле 1982 елда фотоаппарат объективына эләккән механизатор да бар. Менә икенчесе су сиптереп комбайн юа, ындыр табагындагы ашлык өстенә сикерүче малай да көтү куу вакыты да бар. Когда мы подбирали работы, я тоже думал о том, что... Эшләрне сайлап алганда шушы аллейдан балалар, әтияннәр, әби-бабайлар белән узучыларда истәлекләр яңарсын, хисләр уянсын дигән максат куйдык. Бу фотосурәтләргә карап, битараф калып булмый, күңелгә җылы, рәхәт булып китә. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Уңышлар сезгә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезнең янәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Daniel Master компаниясе барлык саклык чараларын исәптә тотып, әлеге тәртиптә эшли. Шуңа күрә кухня яисә шкаф-купега заказ биреп, үзегезне бүгеннән үк яңа җиһаз белән сөендерегез. Толырак мәгълүмат 260-766 телефон буенча. Daniel Masterга һәр клиент кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта. Бөгелмә Павлозна кайда кояшлы 28 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршалы Алабугада аязучан болытлы һава 27 градус. Төньякта Актаныш Шагырҗы Менделеевскида эссе 28 градус. Төньяк көнбатышта урыны белән яңгыр 26 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгар-Буа Чүпрәледә җылылык 25 градус. Чистая Нурлатмада Ширмешәндә аязучан болытлы һава 27 градус җылы. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиник табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Без операциясыз алдынгы технологияләр ярдәмендә хәтта некроз стадиясендәге буыннарны торгызырга алынабыз. Доктор Озка килегез. Теләсә кайсы яшьтә дә буынны тернәкләндерергә мөмкин икәненә ышанырсыз. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, кыска вакытлы яңгыр явачак. Көндез 25-27 градус җылы. Җил көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 50%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырдым. Киләсе очрашларга кадәр.